Hayırlı günler hürmetli yaklaşlar. Bayram bile barınızda. Sizler mi yaz yapılmasa? Hayırlı yazlar gelsin. Unutturanlarımız reçetten. Servitu bizler yine bu yana. Unutturanlarımız reçetten. Kayıpsızlar Yaratudan bana şirgede Aydan жерлегендә яшәүче халкыбыз, хөрмәтле кунаклар, рөхсәт итегез сезне иң беренче районыбыз башлыгы Наҗит Нагиев исеменнән, район советы һәм башкарма комитеты исеменнән шушы Нәүрүз бәйрәме, яз бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәргә. Әлбәттә, яз бәйрәме, Нәүрүз бәйрәме, дуслык бәйрәме ул, игелек бәйрәме. Китәм, авыртмыйча, бергә-бергә алга таба да яшәргә, шушындай бәйрәмнәрдә бергә-бергә очрашырга ясын дигән теләктә калам. Барыгызны бәйрәм белән. Айдар авылы җирлегенә кергән яшәүчеләребез, сезгә бик зур рәхмәт әйтәсе килә менә шушы җыелып, актив булып, бердәм булып килүегез өчен. Без чынлап та районда беренче тапкыр шушы язылучылар конкурсын оештырырга булдык һәм инде тукталырга булдык Айдар авыл җирлегендә. Бүгенге чарада кайтучылар бар, менә хөрмәтле безнең чарада катнашучыларыбыз. Безнең редакция хезмәткәрләр тарафыннан язылу оештырылган, язылучылар арасында безнең бәйгедә булачак. Шуңа күрә әти-әниләрегезне, туганнарыгызны, дусларыгызны безнең район газетасына яздырып китә аласыз. Медиага һәм Айдар авыл җирлегенә зур рәхмәт әйтәсем килә. Аларның эшләрендә уңышлар, нык сәламәтлек теләп калам. Siz балалар, мин Нәүрүз сылу булам. Сезне яз. Күпме кар, берсе дә эремәгән, сибемәгән. Бернинди кышлап бирдем, юк. Қазақ қағышыларының иң тиз қағышыға біздің қазақ қағышылардан бір бүлек. Ну, қонанша сұқмаған ауылша соғығыз. Ай Алла, мен сені мақтимет. Итті, қара пешіміз, уамыз, тұтамыз, аламыз. Итті, рәт, сиге, Bizim oturan ayda beni korktum seni bire. Ekrin başı bağlandım gidenlere Nedirgem bağlarısı Olsaydın mögürsün gidenlere bölürsün Basındasın 14. nomer bilen bizim Falak Varizide Bu ne mevcut? Birin maksat kınatarsan işin monayda yasamayın. Haydi. Ah babi kınatayımaz. Haydi. Hutlan git hutlan. Haydi. Hazırlanamız.
10 litr benzin var. Yig'inashimizga rahmat aytib ketasım keladi. Ол Яша ауылында өзінің ішчәнлігін алып барушы, Автогаз сервисті ұйышмасы, оның жетекшісі Ғайнетдинов Алмаз Радиолына игілігін көріңіз, исән сау ерегіз. Бек зор рахмет сізге.